Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Туган телебезне саклау, ана телендә белем һәм тәрбия бирү, телебезне үстерү, буыннардан буыннарга тапшыру максаты белән төрле кызыклы проектлар тормышка ашырыла. Моның өчен финанс мөмкинлекләре дә булуы кирәк. Нәкъ менә шуңа ярдәм итү өчен грантлар системасы эшли. Алар ярдәмендә иң кыю идеяләр һәм теләкләр чынга ашырыла. Чираттагы грантлар республикабызның мәктәп һәм балалар бакчаларына юнәлдерелде. Хәбәрчеләребез республикабызның Азнакай районында булып, грантларның ничек тормышка ашырылуын күреп кайттылар. Тулырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Азнакай районы мәгариф системасын 25 мәктәп, шул исәптән ике мәктәп мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен 55 балалар бакчалары, 10 өстәмә белем бирү оешмалары, бер техникум тәшкил итә. Районда мәгариф өлкәсендә актив рәвештә федераль һәм республика программалары эшләп килә. Үткән 2021 ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Татарстан Республикасы территориясендә яшәүче халыкларның телләрен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда муниципаль мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына һәм муниципаль гомуми белем бирү оешмаларына ярдәм итү гранты булдырылды һәм Шушы грантларны отучы балалар бакчалары һәм мәктәпләре билгеләнде. Шул уңайдан Татарстан телерадиокомпаниясенең иҗат төркеме Азнакай муниципаль районының җиңүче мәктәпләр һәм балалар бакчаларында булып, аралашып кайтты. Безнең Азнакай районында, гомумән, балаларга тәрбия һәм белем бирүгә бик зур әһәмият бирелә. Әлбәттә, иң беренче итеп алганда, милли тәрбиягә басым ясыйбыз. Балалар бакчаларыннан башлап ук башка оешмалар белән бергә, ата-аналар белән балаларыбызны үзебезнең туган телебездә сөйләшергә өйрәтәбез. Азнакай районында, республикада яшәгән халыкларның гореф-гадәтләрен өйрәнәбез. Һәм, әлбәттә, менә бу 38 балалар бакчасында башланган эш 23 мәктәптә дә дәвам итә. Шушы грант бәйгесе игълан ителгәч, без башта районыбызда муниципаль этапны үткәрдек. Һәм җиңгән мәктәпләр һәм балалар бакчаларын, әлбәттә, без республиканы этабына җибәрдек. Болар инде безнең 10 балалар бакчасы, 18 һәм 21 балалар бакчалары, Икенче, җиденче мәктәпләр һәм шәһәребезнең гимназиясе. Алар уңышлы чыгыш ясап, аларның проектлары республика күләмендә җиңүче дип танылды. Без татар балалары, милләтнең каймаклары, бай тарихлы, күп мираслы халыкның киләчәге. Милли тәрбия, туган телгә мәхәббәт бишектән башлана, ди халык. Шуңа да Балалар бакчаларында ике телне дә яхшы белгән бәләкәчләр тәрбияләнергә тиеш. Азнакай шәһәре Сандугач балалар бакчасында 217 бала тәрбияләнә. 96 бала татар, унҗидесе рус, дүртесе әрмән милләтеннән. Безнең балалар бакчасында нәниләргә милли тәрбия бирүгә бик зур игътибар бирелә. Шуны исәпкә алып, без Гаилә учагы проекты кысаларында төрле чаралар уздырабыз. Әти-әниләр өчен, балалар өчен кыягаз чыбыктан үрү, станокларда тукыма туку буенча мастер-класслар үткәрелә. Балалар өчен Идел буе халыкларының уеннары үткәрелә. Бу проект буенча эшләп, без инде республика күләмендә грант тоттык. Шул грант ярдәме белән без балалар бакчасына туку станоклар алдык. Балалар һәм өлкәннәр өчен Идел буе халыкларының милли киемнәре алынды. Музей оештырылды, ноутбуклар алынды, принтер алдык. Безнең бурычыбыз инде үткән буыннар туплаган рухи байлыкны саклап калып, аны тагын да баетып, аның кешелек тарафыннан иң кыйммәтле булган үрнәкләрен балаларыбызга җиткерү. Без тукыма станоклары алдык. Шуның буенча балаларны, педагогларны шушы тукыма станокларда тукырга өйрәтәм һәм кәгазь чыбык белән үрү буенча кружок алып барам. Педагоглар өчен, родительләр, әй, ата-аналар өчен. Моны мин инде әллә кайчан хыялланып йөри идем шуңарга өйрәнергә. И шушы грант Материаль ярдәме белән чынга ашты минем хыялым. Интернет буенча, шушы инструкцияләр буенча станокларга өйрәндем тукырга. Кәгазь чыбыгыннан үрүне без инде Үзебезнең садик педагогларына, ата-аналарына гына түгел, һәм бөтен шәһәр педагогларына, ата-аналарына өйрәтәбез. Безнең уйлавыбызча, күп кеше бу шөгыльгә өйрәнәчәк. Сандугач балалар бакчасында грант акчасына матур музей оештырдык. Бу музейга без менә шундый киштәләр алдык, бишек алдык, менә шушы агач өстәлләрне алдык. Безнең музеебыз коллектив тарафыннан һәм инде әти-әниләр ярдәме белән эшләнде. Киләчәктә дә без бу музейны тагын да ныграк та тулыландырырбыз, баетырбыз. Районның барлык мәктәпкәчә учреждениеләрендә туган як тарихына һәм этнографиясенә багышланган музей почмаклары булдырылган. Безнең Алтынчәч балалар бакчасында 141 бала белем һәм тәрбия ала. Бакчада алты төркем. Безнең балалар бакчасының эше ачылган көннән үк татар телендә алып барыла. Менә безнең әниләребез алып бара торган Энҗе оста куллар остаханәсе. Бу остаханәнең максаты, балаларны татар халкының милли бизәкләрен ясау, алар белән таныштыру һәм шуларны төрле формаларда эшләп булуны күрсәтә алу. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк дип, узган белән бүгенгене бәйләп торучы, ул булса безнең туган якны өйрәнү музее, татар халкының милли бизәкләре, читек, калфак, түбәтәй һәм башка төрле бизәкләрне төшенү серләренә өйрәнәләр, татлы Тәмле камыр түгәрәк эшчәнлегендә балаларны камырдан милли бизәкләр, аларны ясау серләре, аларга ничек иттереп рәсем төшерү осталыкларына өйрәтәләр. Безнең җирлектә яшәүче милләтләрнең гореф-гадәтләрен, көнкүрешен, аларның йолаларын өйрәтү максатыннан эшебезне шулай ук Халыклар дуслыгы йорты белән берлектә алып барабыз. Анадан балага бирелә торган иң зур бүләк, ул туган телебез, бишек җырлары. Бишек җырларын саклау максатыннан халык аваз иҗат иҗатын өйрәтү юнәлешендә бездә Буыннар чылбыры түгәрәге эшчәнлеге алып барыла. Ә инде шушы алган грантка безнең балалар бакчасының эше тагын да уңайлырак, тагын да безнең мохитебез тирәнрәк мәгънәдә эш алып барылсын өчен төркемнәргә җиһазлар алынды. Балаларны белемне өйрәтү, белемгә өйрәтү максатыннан ноутбуклар, интерактив такталар алынды. Һәм инде менә шушы Идел буе халыкларының милли гореф-гадәтләрен, милли киемнәрен өйрәтү, күрсәтү максатыннан без костюмнар булдырдык. Һәм бу грантлар алга таба да булып торсын, барыбызга да уңышлы катнашып, уңышларга ирешергә язсын дигән теләктә калабыз. Агымдагы уку елында балалар бакчаларында 70 процент бала татар телендә тәрбия һәм белем ала. Мәктәпләрдә татар телендә укыту 33 процент тәшкил итә. Башка милләт вәкилләре дә кызыксынып татар телен өйрәнәләр. Безнең балалар бакчасында милли тәрбия тәҗрибәсе күпкырлы һәм нәтиҗәле. Шуңа күрә проектта катнашып, 500 мең күләмендә грант оттык. Бу коллектив өчен зур казаныш. Грант бу юнәлештә эшебезнең нәтиҗәлерәк алып бару өчен зур ярдәм булды. Бакчага кирәкле җиһазлар, тәрбиячеләр һәм балалар өчен милли костюмнар алып, матди һәм техника мөмкинлекләрен яхшырттык. Аннан тыш тәрбиячеләр белемнәрен үстерделәр. Проектыбызда каралган чаралар безнең балаларга туган як тарихын, мәдәниятен, табигатен танып белергә, Татарстан Республикасында яшәүче башка милләт вәкилләре белән аралашырга мөмкинлек бирә, бала шәхесенең гомуми үсешенә нигез сала. Остаханәбездә балалар белән китапның кирәкле битләренә салына торган тасманы халкыбызның милли бизәкләре белән бизибез. Тасмаларыбыз инде тагын да матуррак булсын өчен менә шундый ләлә чәчәге, өч яфрак һәм инде энҗе ташлар белән бизәп матурлыйбыз. Шундый матур Китап арасына салына торган тасмалар килеп чыга инде безнең. Бизәнү чарасы булган түш каптырмасы, брошь бизибез. Брошьны матур асыл ташлар белән матур бизәкләр куябыз. Ул хатын-кызларның бизәнү чарасы, түш каптырмасы була. Мәгариф оешмаларының үз эш системасы бар. Шуның нигезендә мәктәпкәчә белем бирү оешмаларыннан башлап һөнәри белем бирүгә кадәр эш даими алып барыла. Белем бирү учреждениеләре арасында бербөтен структура булдырылган. Туган телне, гореф-гадәтләрне өйрәнүгә кызыксыну тәрбияләү турыдан-туры укытучы шәхесенә бәйле. Педагогларның югары профессиональлеге ирешелгән нәтиҗәләр белән раслана. Татар телем, татар илем, матур табигатьле Идел ярларына урнашкан. Безнең җиденче мәктәптә 730 укучы белем ала. Әлбәттә, шуларның күбесе татар милләтеннән, алар 85 процент тәшкил итә. Ә менә калганнары рус, чуаш, мордва, әзербайҗан һәм башка милләт вәкилләре белем ала. Укыту-тәрбия эше мәктәптә рус, татар һәм инглиз телләрендә алып барыла. Ә чуаш, мари, башка милләт халыкларының телләрен популярлаштыру, үстерү максатыннан менә 2021 нче елның грантында катнашу безнең менә шул сәбәп булды. Һәм инде Азнакай төбәгендә яшәүче халыкларның телләрен саклау, үстерү дигән проект шушы максаттан килеп чыккан проект. Һәм шул акчага без мәктәптә эшләп килүче Мизгел театры балалары өчен костюмнар, әкият геройларына костюмнар, аудио-видеоаппаратура, проектор белән экран алдык һәм инде уңышлы гына проектны тормышка ашыра башладык. Проектның отышлы яклары нәрсәдә булды? Укыту-тәрбия эшен башка халыкларның тарихына, мәдәниятенә, гореф-гадәтләренә ихтирам уятуга юнәлтелдек. Һәм спектакльне әзерләгәндә укучылар яшьтәшләре белән генә аралашып калмадылар, укучылар белән беррәттән сәхнәдә укытучылар да уйнады. Һәр кешедә нинди дә булса бер шөгыльгә сәләт булмый калмый. Тик аны ачыклый, таба белергә һәм үстерергә генә кирәк. Шуның өчен без, башлангыч сыйныф укытучылары, дәрес вакытында да, дәрестән тыш вакытта да укучыларның сәләтләрен ачарга, үстерергә ярдәм итәргә тырышабыз. Мәгариф системасына кертелгән яңа федераль дәүләт стандартлары дәрестән тыш эшчәнлекне биш юнәлештә алып баруны таләп итә. Шул юнәлешләрнең берсе булган эстетик тәрбия бирү юнәлешендә кече яшьтәге, урта яшьтәге мәктәп балалары өчен Мизгел иҗат берләшмәсе эшләп килә. Әлеге түгәрәгебез 2008 нче елдан бирле үз көчен куя. Һәм 15 ел эшләү дәверендә бик зур уңышларга ирештек. Балалар иҗаты, бетмәс-төкәнмәс хәзинә, байлык. Тик аны ачыклый белергә генә кирәк. Аларга ялкынлы илһам, сүнмәс дәрт, якты ышаныч өстәп торыйк. Иҗат чишмәләребез саекмасын иде! Исәнмесез, хәерле көн, имин булсын көнегез! Районда эшчәнлек уңышлы алып барыла торган юнәлешләрнең берсе, сәләтле укучылар белән эш. Сәләтле балалар тәрбияләү сәләтле укытучылар кулында булганда гына хезмәт нәтиҗәле булачак. Азнакай шәһәре икенче мәктәбе укучыларының туган телдә, татар телендә сөйләшүләре, аралашулары, фикер йөртү белүләре киләчәгебез өчен бик мөһим һәм иң югары күрсәткәчләрнең берсе булып тора. Ә моның өчен укучыларда татар теле һәм әдәбиятенә, гомумән, татар халкы мәдәниятенә кызыксыну уятырга кирәк. Татар халкы мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклау һәм үсеп килүче буынга җиткерү максатыннан Озын тәнәфес исемле мәктәп радиостудиясен булдыру турында карар кабул ителде һәм тормышка ашырылды. Грант хисабына радиостудия җиһазлары сатып алынды һәм урнаштырылды. Әлеге проект белем бирү процессында барлык катнашучылар өчен дә актуаль, чөнки туган телне саклау һәм үстерү өчен иң беренче чиратта ул телдә сөйләшергә, аралашырга кирәк. Ә радио, ул мәктәпнең бүгенге тормыштагы реаль проблемаларын чагылдыручы һәм килеп туган мәсьәләләрне бергәләп хәл итергә ярдәм итүче, коллективны берләштерә торган мәктәп тавышы. Озын тәнәфес Мәктәп радиостудиясендә һәр иртә яңалыклар һәм бу көнне туган көннәре булган укучыларны һәм укытучыларны туры эфирда котлап башлана. Һәр көнне дүшәмбедән җомгага кадәр шулай ук озын тәнәфес вакытында радиоэфирда төрле рубрикалар яктыртыла. Радиостудиядә безнең 15 бала эшли, алар үзләренең рубрикалары белән тәкъдим итәләр һәм радиотапшыруларны балаларга җиткерәләр. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, кадерле дуслар! Чал тарихлы мәгърур Чатыр! Ел кысаларында Азнакай районының белем бирү учреждениеләрендә 2500 дән артык чара үткәрелде. Укучылар, педагоглар республикакүләм, халыкара бәйгеләрдә, фәнни-гамәли конференцияләрдә катнаштылар, туган төбәкне өйрәнү музее, Халыклар дуслыгы йорты, Ак калфак иҗтимагый оешмасы, хатын-кызлар, ветераннар советы, иҗтимагый совет белән берлектә Татар кызы, Татар егете, Тәмле Казан, хорлар ярышы бәйгеләре, Халыкара туган телләр көне, күренекле шәхесләрнең юбилейлары, якташ язучылар белән очрашулар, яңа китап презентацияләре, Туган телләр, халыкларның милли мәдәниятләре фестивале югары дәрәҗәдә үткәрелде. Бердәмлектә көч проектының максаты, туган телебезне, мәдәниятебезне, милли традицияләрне, фольклорны, сәнгатьне саклау һәм үстерү, шул ук вакытта башка халыкларның телләренә, гадәтләренә, тарихына хөрмәт тәрбияләү. Проект кысаларында Идел буе округында яшәүче Татарстан, Башкортстан, Оренбург өлкәсе, Удмуртия, Мордовия, Марий Эл, Чувашия мәктәпләре белән элемтәгә кердек. Хәтта безнең проектта Бурятия, Мәскәү шәһәре мәктәпләре дә кушылды. Әлеге мәктәп укучылары үз милләтләренең тарихы, гореф-гадәтләре, теленең үсеше, саклануы белән таныштырдылар. Шул ук вакытта аларга безнең туган телебез, республикабыз, районыбыз, гимназиябез турында да сөйләдек. Грант оту, һәр белем бирү учреждениесе өчен зур горурлык, эш нәтиҗәсе һәм материаль байлыкны да ныгыту. Грант буенча без көчле проектор һәм экран алдык, төрле милләт халыкларының костюмнарын тектердек. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының укытучыларның белемен күтәрү институты белән берлектә коллектив өчен семинарлар оештырылды. Төп чара регионара фестиваль булды. Әлеге грант укучыларыбызга Идел буе халыкларының тарихы белән танышырга, үзләренә дуслар табырга мөмкинлек бирде, милли культураның күптөрлелеген күрергә, үз телен, Илең белән горурланырга, башка милләтләрне хөрмәт итәргә өйрәтте. Добрый день! Исәнмесез, хөрмәтле коллегалар, кадерле кунаклар! Мәгариф өлкәсендә инде районыбыз алдынгылар рәтендә республикада. Менә шушы үзебезнең олимпиадада җиңүчеләр, призерлар безнең балаларыбыз шатландыра. Менә быел 44 Олимпиадада җиңүче һәм призер. Шулай ук инде менә медалистларыбыз елдан-ел артып килә. 100 баллга бирүче экзаменнарны елдан-ел артып килә. Узган елны менә 4 бала, елдан-ел инде менә безнең күрсәткечләребез яхшырып килә, артып килә. Шуның өчен инде бик зур рәхмәт үзебезнең балаларыбызга, укытучыларыбызга, әти-әниләргә бик зур рәхмәт. Һәм чынлап та менә шундый конкурслар, менә шундый грантларда да безнең укытучыларыбыз, тәрбиячеләребез һәрвакыт бик актив катнашалар. Һәм инде үзебезнең туган телебезне, үзебезнең менә шушы балаларыбызны дөрес иттереп өйрәтергә, балалар бакчасыннан башларга кирәк, туган телгә хөрмәт, туган телдә сөйләшергә, укытырга, тәрбия. Менә шушы эш безнең төп бурычларның берсе булып тора. Һәм шушы эшне без дәвам итәбез. Ну, бүген менә аларны матур итеп чакырып, аларга инде рәхмәт сүзләрен әйтәбез. Алар инде безнең республика күләмендә, Рәсәй күләмендә җиңеп чыккан үзебезнең укытучыларыбыз, тәрбиячеләребез. Без инде алар белән горурланабыз, аларга бик зур рәхмәтле. Алар менә көне-төне эшлиләр үзебезнең балаларыбыз белән. Һәм инде менә шундый укытучылар булгач, менә шундый тәрбиячеләр булгач, шундый уңышларыбыз да бик яхшы, Аллага шөкер. Менә шушы уңышларыбыз тагын да артсын ие. Балаларыбыз тагын да безне шатландырсыннар ие. Үзебезнең балаларыбыз белән горурланып, Татарстаныбыз белән горурланып, матур итеп яшәргә, алга барырга, Алла бирсә. Грантлар Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән кертелде һәм тормышка ашырылды. Азнакай районы вәкилләренә алдагы көннәрдә дә уңышлар теләп калабыз. Ә бүгенгә менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Һәр көнегезне матур уй-фикерләрдә генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.